Нәни балаларга тәүге тапкыр белем иленә ишек ачтыгыз. Газиз балагызда якын итеп, рәхим итегез дип дәштегез. Шул мизгелдән тәүге укытучым, урын алдың йөрәк түрендә. Әти-әни кебек гел борчылып, гел кайгыртып яши бүген дә. Сездәгедәй сабыр, олы йөрәк кемдә барсың, әйтеп карагыз. Туры юлдан читкә тайпылмыйча, сездән үрнәк алып барабыз. Күпме язмышларны үз иткәнсез, тибрәндереп йөрәк кылларын. Рәхмәт әйтер өчен килер әле сез укыткан кыз һәм улларың. Һөнәрегезгә сез тугры калып, армый-талмый хезмәт итәсез. Күңелләргә шәфкать иңдерүче. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Хәерле көн, хөрмәтле Марат Гытов улы, мөхтәрәм җәмәгать, кадерле әдәбият сөючеләр, мөхтәрәм журналистлар, кадерле кунакларыбыз. Чарабызны Мамадыш районы Усали мәктәбенең 5нче сыйныф укучысы Рәдиф Миңнехановның "Сез иң гүзәл кеше икәнсез" дип аталган шигыре белән башлап җибәрдек, һәм бу бердә юкка түгел. Әлеге чарага Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Казан утлары журналы редакциясе бергә оештырган "Сез иң гүзәл кеше икәнсез" дип аталган ачык әдәби конкурсны йомгаклау чарасына җыелдык. Әлеге конкурс 2023 ел Россиядә укытучылар һәм остазлар елы уңаеннан оештырылып, мәгърифәт нуры таратучы, балаларга аң белем, тәрбия бирүче укытучыларга, мөгаллимнәргә, татар халкының милли мәгариф тарихына, мәктәп тормышына багышланды. Һәм конкурс 3 номинациядә иң яхшы повестлар, иң яхшы хикәяләр һәм мәктәп укучылары арасында иң яхшы шигырьләр буенча уздырылды. 2023 елның 1 гыйнварыннан 2023 елның 10 декабрына кадәр эшләр кабул ителде һәм менә ниһаять җиңүчеләр билгеләнде. Әйткәнебезчә, конкурс комиссия ярдәме белән гамәлгә ашырылды. Йомгаклау тантанасына килгән комиссия әгъзаларын, хөрмәтле дәрәҗәле кунакларыбызны алкышлар белән сәламлигәле. Комиссия рәисе Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Гытов улы Әхмәтов. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, салымнар һәм финанс комитеты рәисе урынбасары Камил Әсгать улы Ныгаев. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фондының башкарма директоры Нурия Миңнәхмәт кызы Хашимова. Һәм Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы Садыйков. Һәм әлбәттә инде бүгенге чарада хөрмәтле аксакалларыбыз, хөрмәтле язучылар, конкурста җиңүчеләр, журналистлар һәм мөхәррирләр катнаша, сезне дә кайнар алкышлар белән сәламлибез. Комиссия ярдәме белән Татмедиа җәмгыятендә бик күп уңышлы проектлар гамәлгә ашырыла һәм аларның барысы да ана телебезне саклауга һәм үстерүгә юнәлтелгән. Барлык кунакларны сәламләү өчен һәм Татмедианың проектлары белән таныштыру өчен сүз Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы Садыйковка рәхим итегез. Ассаламу алейкум, хәерле көн милләттәшләр, туганнар. Шундый матур бинада, җылы атмосферада бүген җыелдык. Безнең өчен Марат Гочның килүе әлбәттә зур бәйрәм, чөнки без ел буе көтеп алдык. Шушы мизгилләрдән кулланып, мөмкин булса Марат Гоч 5 минут эчендә генә мин безнең эшләнгән, сезнең булышып эшләнгән проектлар турында сөйлисем килгән иде. Рәхмәт сүзен башлап җибәрер алдына әйтәсем килә. Минем үземнең әтием шагыйрь. Мин шагыйрь гаиләсендә туып үстем. Шигъри дөньяда Казан утлары журналлары арасында уйнап, машина белән уйнап үскән бала. Шигырьләр ишетеп, тыңлап. Монда эшкә килгәч 3 ел элек миңа зур бүләк бар икән, мин аңлап алдым. Минем киңәшчем бар, Равил Аби Файзуллин. Мин инде үзем телевидениедә эшләгән кеше, интернет белән ширләгән кеше, Равил Абига сорау бирдем. Нәрсә кирәк ул шигырь дип? Нәрсә кирәк ул шигърият дип?
Шундай кимсетүү рәвешендә нәрсә кирәк ул шигърият? Нәрсә, нинди файдасы бар аның милләткә? Ләкин мин ялгышкан булып чыктым. Менә шушы соңгы 4 ел эшләгән дәврдә миңа Раилә аңлатты. Милләтнең, әдәбиятның, мәгарифнең нигезендә һәм беренче адымы булып тора шигърият. Шигърияттан башлана илһамлык. Теге настроение бит русча, шулай бит. Шигърияттан башлана музыка, җырлар. Музыка, җырлар уята халыкта милли горурлык. Шуңа күрә мин 4 ел эшләү дәвремдә менә аңладым. Бүгенге көндә татар теленең киләчәге, татар әдәбиятының киләчәге, татар телевидениесенең киләчәге, татар музыкасының киләчәге гомумән шигърияттан башлана. Шигырь безне уята, горурландыра, күңелсез мизгелләрдә безне күңелне күтәрә. Шуңа күрә без шигърият турында менә сезнең булышлык белән конкурсларда үткәрдек, шагыйрьләр белән дә шөгыльләнәбез. Минем киңәшчем Равил абый атна саен килеп миңа акыллы фикерләр әйтә, хаталардан саклый. Шуңа күрә менә Татмедида без бүгенге көнне аңлыйбыз, менә шушы конкурсларның, шушы шигъри юнәлештә эшләүләрнең зур нәтиҗәсен бар икән. Bunысы бире. Икенчесе, мен кыска гына аңлатасым килә, бүгенге көндә Татмедиада 4 проект башкарыла. Марат Гутышның шушы җитәкләгән комиссиялар булышлыгы белән. Ләкин чынлыкта исә комиссия эшчәнлеге нигезендә бөтен Татмедиа бүгенге көндә эшчәнлеген алып бара. Бүгенге көндә безнең теге шананы күз алдына китерсәк, Татмедиа шаны әйтте. Ул 3 атлы шана. Аның берсе безнең хөкүмәтебез, ул безгә субсидиялар белән булыша, контрактлар бирә. Икенчесе Дәүләт Советы. Һәм менә 3 ел элек, 2 ел элекме, 3 ел элек комиссия барга килү безнең Татмедиа өчен, гомумән әдәбият өчен Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге булды. Бу 3нче атыбыз безнең булды. Бүгенге көндә менә Татмедианың шушы зур нәтиҗәләргә килеп эшләвендә, финанс мөмкинлекләре булуында аның 20-30% мөмкинлекләре комиссия тарафыннан булдырыла. Сез беләсез инде, район гәҗитләренә, республика гәҗитләренә грант бирелде комиссия тарафыннан 50 миллион. Бүгенге көндә районнарда уртача хезмәт хакы 34 меңгә кадәр җиткерелде. Безнең өмет бар 39 меңгә кадәр меңгә алай берсе уртачаны. Бу акча шушы комиссия тарафыннан бирелгән грант исәбенә без моны күтәрә алдык. Икенчесе яздыру. Библиотекаларга, мәктәп библиотекаларына, авыллардагы мәдәният библиотекаларына яздыру мәсьәләсе. Анда 3 меңгә якын тираж библиотека бар безнең бүгенге көндә кулайым алганда Татарстанда, бу мәктәпләрдә һәм авыл мәдәният йортларында 3 мең тираж белән безнең журналлар, гәҗитләр таратыла. Һәм мин сезгә әйтергә телим, бүгенге көндә тормыш җиңел түгел. Почта бик әшәке эшли, вакытында җиткерми. Подписка журналларга язылу бик кыйбат. Бер журналның бәясе ярты елга 1000 тәңкәгә җитәргә мөмкин. 10 журналны бер ел яздырсаң, ул 10 мең булашлай бит инде, ул бик зур сумма. Кеше бер юлы язылса да ул бер журналга языла. Бер юлы укучы, авыл интеллигенциясе, авыл халкы, балалар, алар нидер бүтән төрле журналдан укучылар килсә, аларның бердән бер чарасы бүгенге көндә. Ул библиотекага барып уку. Менә без коммунист белән ул да жүргән сайын шулай тикшерә кирип, библиотекаларга кирип сорый. Без видеолар барып төшердек, һәрбер библиотекаларны тикшердек. Бүгенге көндә авыл халкы чиратка куя журналны. Күз алдына китерегез. Авыл халкы бүгенге көндә журналларны, татар теле журналларын чиратка куеп укый. Бу бит инде зур бәхет, сөйнеш. Укыйлар. Бүтән кешегә дә җитмәй, шул бер экземпляр килә Казанлыклар. Аңа урам буйлап язылалар. Бу атнада мин укыйм, икенче атна икенче. Шуңа күрә бу подписка эшләү ул колоссаль зур эш. Аның нәтиҗәсен әле без күрәчәкбез. Милләтне тел саклауда бик зур инструмент икән. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Һәм тагын безнең проектларыбыз бар, Казанлыклар. Казанлыклар ел сайын конкурс үткәрә. Яңа авторларны эзләү буенча. Сез аңлыйсыз инде, авторлар бит миллионерлар түгел, язучылар, шагыйрьләр, алар теге социаль урын җәмгыятьтә бик югары түгел. Аларга акча мәсьәләсе бик мөһим. Үзләренең иҗатына инде кызыксыну табу да бик мөһим. Конкурста катнашуларга мөмкинлек бирә гонорар алырга, беренчедән, икенчедән, аларга яңа иҗади әсәрләр тудырырга. Бүгенге көндә менә шушы конкурслар бик зур нәтиҗә бирәләр әдәбият үсешенә, авторларны эзләүгә. Казанлыклар шулай бүгенге көндә чыгарып килә кисә китабы. Бу феноменаль күренеш бүгенге көндә кисә китабы. Татар телендә сатылучы иң тиражлы серия китаплар сериясе Казанлыкларның кисә китабы.
40 мыңнан артық тираж белән чыкты бүгенге көндә, шуның 30 меңен сатылып бетте. Күпчелек китаплар инде табигатта юк, без аны эзләсәк тә кеше аркылы гына эзлибез. Сатуда юк алар. Алар сатылып биткән. Бүгенге көндә бу бер яңа сулыш булды. Бу проект кесе китабы шулай ук комиссия тарафыннан безгә булышлык ясалды. Аның мөмкинлекләренә таянып без кесе китабын чыгарабыз. Елына уртача где-то 10лап, 12лап китап чыга безнең. Алла берсә, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, киләсе елга да планнар бар. Рөстәм менә башкирилардан йөреп кайтты, чит илгә йөреп кайтты, яңа авторларны таба. Без белмәгән татар телендә саф татарча кызык итеп яза белгән авторлар табыла. Моннан бу зур бәхет. Әдәбиятның киләчәге бар. Менә шуларны эзләүне дәвам итәргә кирәк, Рөстәм, шулай регионнар белән йөреп, яңа татарча язучы, кызык әсәрләр язучы, халыкчан телдә, аңлаешлы телдә язучы әсәрләр язу. Чөнки ул бәхет китап чыккач, әлбәттә, ләкин китабың синең библиотекада ятса, кеше укымаса, ул бит кайгы хәсрәт. Бу китаплар бүгенге көндә кеше кулында йөриләр, кулдан кулга. Һәм өченче иң мөһим момент, менә бүгенге көндә Татмедиа тарафыннан комиссия булышлыгы белән 3 проект әзерләнә. Хәзер кыска гына сөйләп китәм. Беренчесе ул менә шәп блогер дип аңлатабыз без аны. 3 ел элек Марат Гош мине үзенә чакырды кунакка. Киләле шабый сөйләле, нинди нәрсә көтә безне дип. Мин әйттем Марат Гошка, безнең яшьләр бүгенге көндә китап укымыйлар, гәҗит укымыйлар, телевизор карамыйлар, радио тыңламыйлар, алар интернет балалары. Һәрберсендә телефон, алар бөтенесе интернетта. Марат Гош безгә әгәр дә киләчәкне таба алсак, саклый алсак, милләтне безгә интернетка барырга кирәк дип. Марат Гошка шады бу идея. Безгә 3 ел буе менә шушы проектларны эшләргә мөмкинлек бирә. Безнең бурыч интернетта татар милләтенең, татар теленең киләчәген табу. 1000 еллык әдәбиятыбыз бар. Әле Россиядә кайсы халыкның 1000 еллык әдәбияты бар? Беркемдә юк. Кулгалыдан башлап 1000 еллык безнең әдәбият бар. Башка милләтләрнең андый зур тарихи әдәбияты юк. Ничек итеп бу әдәбиятны тагын 1000 елга исән калдырырга? Тик интернет кына дип әйттем мин. Ләкин мин ялгышканмын. Тормыш үзгәрә бара. Интернет кына куткара алмый. Хәзер искусственный интеллекттан әбер килеп чыкты. Ясалма интеллект. Хәзерге бүтән җайланмалар, балачага бу интернетны ул бүтән юнәлештә шушы искусственный интеллект, ясалма интеллект нигезендә идарә ителә. Менә бик популяр әйбер бит ул Алиса дигән бу колонкалар акыллы, Сбербанкныкы бар, Маруси дигәне бар. Мин ишеттем семиотика бу татар телле шундый җайланманы эшли. Димәк, 2-3 елдан татар теленең киләчәге шушы искусственный интеллект, ясалма интеллект кулында булачак. Әгәр дә шушы искусственный интеллект, ясалма интеллект безнең татар телендәге әсәрләрне таба алмаса, интернетта кулланучыга җиткерә алмаса, безнең киләчәк юк. Шуңа күрә безнең бурыч иң беренче тагын да авырланды. Интернетка керү генә түгел хәзер. Хәзер шушы менә яңа технологияларны аңлап, татарның 1000 еллык әдәбиятын интернетка кертеп, ясалма интеллектны аңлатып җиткерү. Бу эш бара, бүгенге көндә китап радиосы, тәртип, күңел радиолары интеграция ителәләр бу сервисларда. Һәм икенче юнәлеш ул контент булдыру интернетта. Менә Марат Гош булышлыгы белән шәп блогер дигән милли төрле телләрдә эшләүче блогерларны җыйган мәктәп эшләде безнең ел буе. Менә алар төрле авыллар белән йөрделәр, автобус без аларга бирдек. Кыска гына видеосын да күрсәтәсем килә. Менә алар шушы татар мәктәпләр бер нигездә татар мәктәпләре, татар авылларына бардылар. Мәктәпләрдә очрашып балалар белән интернетта видео ясау, татарча музыканы куллану өйрәнделәр. Чуваш авылларына бардылар, Марый авылларына бардылар. Укмара районында Удмуртлар авылларына булдылар. Шушы балалар белән эшләү буенча методикасын өйрәттеләр. Ничек итеп видеоны төшерергә, ничек итеп аны лайкларын күп итеп җыярга, ничек итеп таратырга, менә шушы бүтән кулланманы видеога төшереп дәресләр итеп әзерләдек. Моннан тыш бүгенге көндә безнең филология факультетында журналистика әзерләү бара, шулай бит инде. Анда 3 курс студентлар бар инде безнең. Шушы студентларда катнашалар. Менә сезнең булышлык белән бик зур эшләдек. Бу әле башы гына. Ул бит инде бер адым гына эшләп булмый. Без инде уйлыйбыз, бу юнәлешне әлбәттә алып барырга кирәк. Бүгенге көндә мәгълүмат чараларының интернетта, социаль сетьләрдә теге роли кимеп бара, шәхси аккаунтларның роли арта. Киләчәктә интернет һәм социаль сетьләр бу нигездә шәхси аккаунтлар, блогерлар кулында булачак. Без аны әгәр киләчәктә телебез булганын теләсәк, татар телле блогерларның булуы ул Татмедиа кашында торган стратегик бурыч. Телне саклыйсыбыз килсә,
безгә татар телле блогерларны әзерләү, укыту, булдыру юнәлешен әзерләргә кирәк. Икенче эш, бик зур эш булды, яңа исем иҗат лабораториясе. Марат Гольшның булышлыгы белән башкарылды бу. Бу проектны башка килгәч, аны эшләргә теләүчеләр бик күп артып китте. Эрхаил әфәнде теләк белдерде. Бу бит безнең проект, без эшлибез, без килә дип. Китап нәшрияты уянды. Бу бит безнең проект, безнең эшлибез килә дип Татмедиа. Шуңа күрә бүгенге көндә бу зур эш, бөтенебезгә дә кирәкле эш. Моны алга таба туктатырга ярамый. Менә без күреп торабыз, безнең Татмедиада эшләгән авторларыбыз, шагыйрьләребез, язучыларыбыз үзләренең остаханәләрен булдырдылар. Гомумән, татар әдәбиятын карасагыз, кыска гына мәгълүмат. Һәр вакытта язучылар битендә шагыйрьләр алар хавадан төшмиләр. Шагыйрь булып тумыйлар, язучы булып тумыйлар. Алар редакциядә һәм әдәби журналларда барлыкка киләләр. Авылдан килә шагыйрь буласы килгән җегет редакциягә ләгә, үзенең шигырьләрен тәкъдим итә. Редакциядә эшләгән дәрәҗәле шәхесләр, аларны шигырь язарга өйрәткәннәр, әсәре язарга өйрәткәннәр. Шуңа күрә шушы редакция аркылы татар әдәбиятында яңа шәхесләр бар килә. Бу эшне дөрес икәнен без аңладык. Алла берсә, безнең ният бу эшне дәвам итәргә. Менә кыска гына видео, ничек итеп бу эшләр барды. Безнең анда Ләбиб Лерон катнашты, беләсез инде аны. Ул үзе дә редакциялар аркылы тәрбияләнеп үскән бик шәхес, Тукай премиясе лауреаты бүгенге көндә. Ландыш Абузарова журналда эшли безнең. Лилия Гыйбайдуллина шигъриятына, алар Рөстәм Галиуллин һәрберсе үзләре үз тирәләрендә балаларны җыеп дәрес үткәрделәр. Иң шатлангычы НКЦда безнең моң студиясында нәтиҗә чыгару булды, бүләкләр бирдек. 10лап, 15ләп тагын яңа балалар килделәр безгә. Без мондый конкурсның булганын белмәдек. Безнең катнашасыбыз килә, киләсе елга буламы бу дип, менә Рәмзия монда утыра. Рәмзия янына балалар килгәннәр. Без дә киләсе сезон булса, бу конкурсның катнашырга телибез дип, яңа шагыйрьләр чират тора. Маса иң мөһиме, без уятып җибәрдек бу сфераны. Язучылар союзында, китап нәшрияты эшләргә риза, Татмедиада бергәләп моны эшләсәк, милләтнең бик зур файдасы булачак. Соңгы проект Ихлас, балалар мультимедиа мәктәбе. Бүгенге көндә бик күп мөрәҗәгать итүчеләр безнең регионнарда, чит илләрдән күп иде. Татар телен өйрәтергә балалар өчен курслар юкмы дип мөрәҗәгатлар күп булды. Менә шушы мөрәҗәгатләр нигезендә Марат Гольшның идеясе белән без онлайн рәвештә дәресләр булдырдык. Хәреф өйрәнү буенча, дөнья өйрәнү буенча, шигърият, әдәбият өйрәнү буенча, журналистика буенча дәресләр булдырылды. Онлайн рәвештә, видео форматта. Иң мөһиме, бу дәресләр YouTube'ка куелып баралар, төшерелеп, һәм әле YouTube'та көннән-көн яңа аудитория җыялар. Киләсе елга да ихтыяҗ зур, чөнки без әгәр дә бөтен балаларны үстерәсебез, телгә өйрәтәбез килсә, онлайн укыту варианты кирәк безгә. Менә кыска гына видео, чыгышым ахырына якынлаша. Шундый форматта онлайн дәресләр үтте, интернет аркылы, Zoom аркылы, ВКонтактеда. Аудитория бик зур. Балалар кыскысынып катнашалар, чөнки өйдә утырып кына дагы тел өйрәнергә мөмкин. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Шамил Мөхәммәтович, сез зинһар өчен китми торыгыз, бирегә үзәккә рәхим итегез. Мәгълүм булганча, Казан утлары журналы матбугат басмалары арасында иң беренче булып үзенең 100 еллык архивын электрон форматка күчерде. Хәзер төп әдәби журналның һәр саны белән җир йөзендә яшәүче һәр татар төрле почмагында яшәүче милләттәшләребез теләгән вакытында таныша һәм куллана ала. Әлеге Титаник хезмәтне башкарган хезмәткәрләрне менә шушы тантаналы чарада хөрмәтле кунакларыбыз алдында бүләкләсәк, тәбрикләсәк, бик күркәм гамәл булыр минемчә. Намуслы хезмәте һәм Казан утлары журналының 100 еллык архивын электрон форматка күчерүдәге өлеше өчен Салахова Гөлия Мингазым кызы бүләкләнә. Hadi ama redaktöre söylediğim hakikaten kirtu var. Ve 60-70 yıllarda aktarlarda internet ortasında olacaklar. Намуслы хезмәте һәм Казан утлары журналын социаль челтәрләрдә танытуда керткән өлеше өчен Хәбибуллина Алинә Айдар кызы бүләкләнә.
Котлыйбыз сезне. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Казан утлары журналының традицияләрне саклап, 100 ел элек сайланган юлдан тайып алмыйча баруда төп үзенчәлекләрнең берсе хезмәткәрләрнең редакциягә һәрвакыт тугрылыклы булып калуыдыр. Журналга гомерләренең 30-40 елын багышлаган Рәдиф Гаташ, Мансур Вәлиев кебек шәхесләр бүген дә Казан утлары журналы белән тыгыз элемтәдә яши. 24 ел дәвамында журналның баш мөхәррире булган Рауил ага Фәйзуллин, 20 елдан артык проза бүлеген җитәкләгән Камил абый Кәримов, шулай ук редакциядә эшләп тирән эз калдырган Марсель Галиев, Рәдиф Сәгъди кебек шәхесләребез бүген шушы залда безнең шатлыгыбызны уртаклашырга килделәр. Сезгә дә рәхмәт әйтеп, алкышлыйбыз сезне. Һәм тагын бер шатлыклы вакыйга шушы көннәрдә генә инде 35 ел дәвамында редактор-корректор вазифасын башкарган Лилия Илгизәр кызы Гатауллина үзенең гомер бәйрәмен, юбилеен билгеләп үтә. Һәм шулай ук агымдагы елның башында элегрәк безнең журналыбызда хезмәт куйган Алмаз абый Хамзин да үзенең юбилеен билгеләп уздырды һәм хөрмәтле юбилярларыбызны котлау өчен, бирегә җыелган кунакларны сәламләү өчен сүз Татарстан Республикасы рәисе каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фондының башкарма директоры Нурия Миңнәхмәт кызы Хашимовага. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн барыгызга да менә шушы елга нәтиҗә ясарга сезнең белән бирегә тагын җыелдык. Безнең инде биредә шул кадәр хөрмәтле шәхесләребез, халык язучылары, без аларның адымнарыннан да үрнәк алырга тиешле шәхесләр утыра. Һәрберегезгә дә хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Һәрберегезгә дә сәламәтлек, иминлек, эшләрегездә уңышлар телибез. Чыннан да инде быел менә остазлар елы булды. Бу без инде укытучыларыбызны, галимнәребезне үзебезнең һәрвакыт хөрмәтләргә тиеш. Быел гына түгел, гомер буена без укытучыларыбызга һәрвакыт гомер буе бурычлы. Һәрбер кешенең күңелендә беренче дәрес, беренче звонок, беренче укытучы, һәрбер кешенең күңелендә яши һәм һәрбер кеше ул елларны, мәктәп елларын укытучысын сагынып, хөрмәт итеп яши. Гомумән мин укытучыларымны үземнең бик яратам, бик хөрмәт итәм. Туган мәктәбем белән гел элемтәдә торам, укытучыларым белән гел элемтәдә торам. Аларга каршында мин баш иям һәм аларга бик зур рәхмәт әйтәм. Чөнки ниндидер уңышларыбыз бар икән бүген безнең укытучыларыбыз һәм әти-әниләребезгә бик зур рәхмәт. Бүгенге юбилярларга инде саулык, сәламәтлек телибез, иминлек телибез, эшләрендә уңышлар. Безнең инде Алмаз абый инде ул шундый үзенең шушындый юморлары белән, үзенең зирәклеге белән, үзенең акыллылыгы белән урын тоткан шәхес. Инде Лилия ханым шушындый матур гына, тыныч кына шушы Казан утлары журналында бик зур озак гомерләр хезмәт куя һәм алга таба да сезгә халкыбыз өчен, телебез, динебез, гореф-гадәтләребез, мәдәниятебез өчен хезмәт итәргә насыйп булсын, саулык, сәламәтлек, гаиләләрегездә иминлек булсын. Тагын шуны әйтеп китәсем килә. Чыннан да инде безнең шушы хөрмәтле Марат Гутович җитәкләгән шушы комитет бик күп, бик зур эшләр башкара, бик күп эшләр башкара, бик күп мөрәҗәгатьләр һәм күрәсез зур нәтиҗәләр, матур нәтиҗәләрне без сезнең белән күрәбез. Марат Гутович, сезгә бик зур рәхмәт, сәламәтлек, сезнең инде матур командагыз бар, сезне аңлый торган һәм сез инде безнең өчен зур үрнәк шәхес. Сезнең түгел, безнең команда. Безнең команда сезнең белән шуның кадәр эшләргә рәхәт, сезнең акыллы, зур тәҗрибәгез безнең өчен сез бик үрнәк шәхес. Сезгә Алланың рәхмәте яусын. Менә шул кадәр сез безнең шундый хөрмәтле шәхесебез. Алга таба да исән-сау булып, шундый үзебезнең телебез өчен шундый зур хезмәтләр белән нәтиҗәләргә ирешеп, елларыбыз имин булсын. Үзебезнең илебез, республикабыз өчен патриотлар булып, алга таба да бер фикердә булып, бер юнәлештә булып, хөрмәтле президентыбыз белән безнең көчле президентыбыз бар, безнең булган тырыш халкыбыз бар, безнең туган илебез бар, безнең республикабыз толерант республика. Үзен күрсәтергә бөтен яктан да безнең мөмкинчелекләребез бар. Безгә эшләргә, камиллеккә чикләр юк. Бәйрәм белән сезне барыгызны да. Бирегә инде мин чакырам.
Хөрмәтле юбилярларыбыз, рәхим итегез. Лилия Илгизаровна, Гатауллина, котлыйбыз сезне юбилейыгыз белән. Әлеге шәхес Казан утлары журналына 35 ел гомерен багышлаган, хөрмәтле җәмәгать. Котлыйбыз сезне, Лилия Илгизаровна. Алмаз абый Хәмзин, сез дә рәхим итегез, сезне дә узып киткән юбилейыгыз белән. Тәбриклибез сезне. Бик зур рәхмәт сезгә. Безгезгә рәхмәт, узын гомер телибез сезгә. Хәзер инде сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, салымнар һәм финанс комитеты рәисе урынбасары Камил Әзгәт улы Ныгаевка. Рәхим итегез. Миңа әйтмәләр, рәхмәт, менә шунда шатланып киләбез, чөнки менә шушы бүгенге мәҗлесне башлаганда монда баручы Мамадыш районының 5нче класс малае, монда да ишенәй малае. Аның шигырен укыгач, без барыбыз да татар милләте бит инде. Бөтенбез менә шуннан әйтәм, менә бабайлар кем булгандыр, инде Нугай дип әйтәләр, Нугай булгач, Нугай да әмма барыбыз без татар балалары, шуннан менә шулай әйтеп, барыбыз да шушы телебез сакланып калган һәм милләтебез сакланган теле барыбыз да, шуннан әйтәм, барыбыз да. Менә Рөстәм Нугай ул вакытта дөрес инде менә шу комиссияны төзеп, Марат Гутшны шушы җитәкче итеп куеп, безнең комиссияны төзеп, Марат Гуташ шуны җитәкче итеп кую, ул бик дөрес дим, теге җалагайлы әйтмешеннән әйтәм менә шуны. Чөнки бик авторитетлы, бик татар телен белгән кеше һәм менә күп эшләр эшләнә. Менә барыбыз бит инде көндә әйтәбез, сөйләшәбез, ничек тагын Марат әйтән, тагын нишләргә, тагын нинди эшләр эшләргә кирәк дип, идеялар бирегез миңа дип. Менә Марат шушындый яшь малайларның шундый 5нче класс малайның шушындый шигырь язганнан мин шуны менә шатланып, серьезно, шатланып, горурланып, менә шушындый җегетләр булса, әле безнең милләтебез яши икән, яшәшәк икән дип уйлыйм, чыннан әйтәм. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Шуның барыгыз менә монда утыручыларга, редакторларга, язучыларга, шушындый менә, чөнки менә Роберт Исән чагында да, Разил Вәлиев Исән чагында да, аларга мин әле район башлыгы булганда да, мин шуны әйтәм, үзем рус районында эшләгән кеше бит инде. Анда безнең 92% буларда районда җитмеш. Мин аларга кадим әйтәм, сезнең киләчәктә сезне алмаштыручы кешеләр булачакмы дип кысырыйм. Менә шушындый җегетләр булганда булачак шаналабыз. Барыгызга бик зур рәхмәт. Туып килеш яңа җыллар белән сезне. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле җәмәгать, инде дулкынландыргыч мизгелләр әкренләп якынлаша. Сез иң гүзәл кеше икәнсез, конкурсының географиясе бай булды микән, киң булды микән, күпмеләп автор катнашты икән. Әлеге сорауларга җавапны ишетер өчен сүз Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Госман улы Галиуллинга. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле Марат Отов улы, хөрмәтле кунаклар, каләмдәшләр, конкурста катнашучылар, комиссия ярдәме белән соңгы елларда никадәр менә яңа темаларга әсәрләр, конкурслар игълан иттек. Күпме исемнәр, еңгәдәр яңа исемнәр ачтык. Күпме вакыйгалар, тарихлар, язмышлар турында белдек. Һәм инде күпме күренекле язучыларыбызны кулларына каләм алуга әдәпләндердек. Шушы мөмкинлекләрне тудырган өчен комиссиягә һәм инде Sizga бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Үзебезнең редакция исеменнән һәм күп санлы конкурсларда катнашкан күп санлы язучылар, балалар исеменнән. Һәм шушы күркәм традициябезнең алга таба да дәвам итсен иде. Безнең язучылар, әле балаларның игътибарын җәлеп итә торган безнең милли язмышыбызга бәйле темалар әле безнең бик күп. Һәм шушы география аудитория белән бәйләп әйткәндә бер кызыклы факт әйтәсем килә. Бүгенге көндә Казан утлары журналының менә шушы
традицион кагаз басма вариантта, социаль шилтерлерде, сайтта уникаль язучыларны күн сайын карап бара торган һәм язучыларны санасак, безнең 40 меңләп көндәлек карап бара торган аудиториябыз бар. Әле язылып карамыйча мондый карауларны исәпләсәң, ул сан 2 тапкырга арта. Димәк, без Казан утлары 70нче елларда иң зур тиражларга ия булган вакыт белән бу шушы цифрлар тәңгәлләшә. Димәк, без аудиториябызны саклап калганбыз, һәм анда җәлеп итә алабыз, ләкин инде укучыларның безнең укуларның форматы бераз гына үзгәргән, тармакланган дип әйтергә мөмкин. Бу елда Татарстанның төрле районнарыннан, Россия төбәкләреннән, Сирия, Төркия кебек илләрдән катнаштылар авторлар. Без инде укытучылар темасын алганда бераз борчылган идек. Күңелсез әсәрләр килмәсме, гел беренче укытучылар гына башланган булмаслармы, язучылар өчен кызыклы булырмы дип. Юк, киресенчә нәтиҗәдә без үзебез дә шаккаттык. Чөнки безнең милли мәгариф баксаң, үз эченә ул күпме язмышларны, тарихларны, вакыйгаларны, шәхесләрне берләштерә икән. Һәм безнең инде конкурста катнашкан темаларда шундый үзенчәлекле күп булды. Моның сәбәбе аңлашыла да, чөнки татар халкы гомердән инде ул белемгә татырыштан, остазларга, укытучыларга хөрмәт белән караган һәм юкка гына түгел, башка төрки халыклар, үзбәкләр булсынмы, казаклар булсынмы, кыргызлар булсынмы, безне бүген дә мөгаллимнәр дип атыйлар. Аларга барсаң, татар мөгаллимнәре. Димәк, без шушы традицияне дәвам итәбез, яңартканбыз булып чыга. Монда конкурста катнашкан Әмир Фәрхуллин дигән егетнең бер шигъри юллары бар иде. Синең һөнәр, гүзәл тормыш кебек, гел шәшкәләр белән эшлисең. Нишкә кылдан атлап йөрисең дә, начарлыкны өмет итмисең. Чыннан да безнең җәмгыятебездә, бигрәк тә татар җәмгыятендә безне шушы конкурс белән укытучыларыбызны хөрмәтли алдык, андагы проблемаларны яктырта алдык. Һәм инде шушы үзебезнең иҗатларыбыз, язучыларыбыз белән илешкә тарганбыз икән, димәк без максатыбызга ирешкәнбез. Чөнки безнең укытучыларыбыз ул безнең киләчәгебез, нәкъ Әмир әйткәнчә, алар безнең шәшкәләрне тәрбиялиләр, бүреләрне тәрбиялиләр һәм алга таба да шушы юнәлештә эшләсәк иде. Бик зур рәхмәт. Әдәбият бәйрәмебез, иҗат бәйрәмебез котлы булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле җәмәгать, сезнең игътибарга конкурста катнашкан Гөрүсә Батталованың Шыра хикәясеннән өзек тәкъдим итәбез. Ул хикәя белән тулысынча Казан утлары журналының 24нче елның 1нче номерында, ягъни гыйнвар аенда танышырга мөмкин булачак. Әлеге хикәяне укыгач, барыбызның да күзләре яшьләнде дип искә ала редакция хезмәткәрләре. Класс бусагасыннан атлауга күрдем мин аларны. Кап-кара шомырт күзләр. Алардагы әрнү. Юк, мин күрәзәче дә, рентген аппараты да түгел, бер карауда кешенең тормыш юлын сөйләп бирә алмыйм. Әмма бу баланың күзләренә карауга тәнем шымырдап китте. Сабыйларның ваемсыз карашы түгел бу. Яраларыннан кан саркыган караш. Минем әле олыларда да мондый төпсез күзләрне очратканым юк иде. Дәрес барышында берни язмады, сорауларыма җавап бирмәде. Мин дә артык басым ясамадым. Бу баланы аңларга, аның бу хәлгә төшү сәбәпләрен ачыкларга кирәк башта. Юкса ул тагында юмалачак, үз эченә кереп 7 кат йозак артына бикләнсә, башка тартып чыгарып булмаячак. Тәнәфестә укыту эшләре буенча директор урынбасары Сәйрә Мөстәкыймовна янына ашыктым. Гафу итегез, бер укучым турында сорамакчы идем. Рәхим итегез. Айнур Жаббаров. Аның турында. Аның турында нәрсә әйтәсең? Анасы ташлап китте. Кеше улын үзе белән алды, монысын атасына калдырды. Ират ялгызы бала үстереп ята торган заманмы? Читкә китте дә өйләнде, малай карт әби өстендә калды. Дингә кертә торган бала түгел, явызның явызы. Документларын әзерли башларга кирәк, күптән махсус мәктәпкә күчерергә вакыт. Ничек? Сез нәрсә, Сәйрә Мөстәкыймовна, ул баланың йөрәге булай да яралы. Без аны шул бер әбисеннән дә айырып интернатка җибәрикме? Безнең мәктәптә калып сугышсын, кыйнашсын, урлашсынмы? Кем тәрәзә ваткан? Жаббаров. Кем канга батканчы сугышкан? Ул. Кем укытучыны кешегә дә санамый? Тагын шул. Тора-бара ул юньсез бала зуррак җинаятькә дә бармас дип кем вәгъдә бирә ала? Бөтен дөньяга шуның аркасында фаш булыйкмы? Башыбыз суд юлыннан чыкмасынмы? Мин вәгъдә бирәм. Не дисез? Айнур Жаббаровның тәртибе һәм укуы ширек ахырына тел теш тидермәслек булачак. Мин вәгъдә бирәм. Андый вәгъдәләр белән җайлы гына селтәнмәгез. Без ул малайны туганнан бирле беләбез. Ә сез бүген күрдегез. Аңа шанс бирергә кирәк.
Шанс. Аңа язмыш тарафыннан шанс бирелмәгән. Карагыз аны. Жаббаров сезнең җаваплылыкта булачак. Алай булай икән, үз өстегезгә алачаксыз. Кабатлап әйтәм, әлеге хикәя белән тулысынча гыйнвар санында танышырга мөмкин булачак. Ә хәзер исә бирегә үз шигырен уку өчен конкурсыбызның иң яшь катнашучысын Әтнә районының Куәм авылы егете 10 яшьлек Аяз Батталовны чакырабыз. Аяз, әйдә, рәхим ит бирегә сүз сиңа. Алкышлар белән каршы алыйк әле конкурсыбызның иң яшь катнашучысын. Әтнәдән үк килгән бит ул безгә. Әйдә. Телимме мин укытучы булырга? Юк, чөнки дәфтәрләр тикшерәсе була. Минем уемча вакыт әрәмгә уза. Телимме мин укытучы булырга? Юк, чөнки икеләр куяса була. Икеле алган укучылар еласа бик авыр була. Телимме мин укытучы булырга? Әйе, чөнки укытучыларга ноутбуклар бирәләр. Ноутбуклы кешеләр бик күпне беләләр. Телимме мин укытучы булырга? Әйе, чөнки кесә тулы бишеләр була. Ул бишеләрне рәхәтләнеп өләшергә була. Телимме мин укытучы булырга? Әйе, чөнки минем укытучым бик әйбәт. Әйбәт укытучыда укуы рәхәт. Әфәрин, бик зур рәхмәт сиңа, Аяз. Рәхим ит инде, әнинең янына рәхмәт сиңа. Хөрмәтле дуслар, кадерле кунаклар, бүгенге чараның иң дулкынландыргыч мизгеле якынлаша. Берничә мизгелдән без сез иң гүзәл кеше икәнсез конкурсының җиңүчеләрен белербез. Әлеге әдәби конкурс язучыларыбызда да, сәләтле укучыларыбызда да зур кызыксыну уятты. Укытучыларга, остазларга, мәгарифкә, мәктәпкә мөнәсәбәтле татар әдәбиятында яңа әсәрләр туды. Жюри әгъзаларына иң яхшы әсәрләрне сайлап алу бер дә җиңел булмагандыр. Премияләрнең күләме дә саллы. Ихтибар. Повесть номинациясе. Беренче урын 100 000 сум. Икенче урын 80 000 сум. Өченче урын 60 000 сум. Һәм 20 000 сумлык 3 кызыксындыру премиясе. Хикәя номинациясе. Беренче урын 50 000 сум. Икенче урын 40 000 сум. Өченче урын 30 000 сум. Һәм 15 000 сумлык 3 кызыксындыру премиясе. Мәктәп укучылары арасындагы премияда беренче урын 15 000 сум, икенче урын 10 000 сум, өченче урын 8 000 сум. Һәм 5 000 сумлык 5 кызыксындыру премиясе. Шулай итеп, җиңүчеләрне котлар өчен сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, комиссия рәисе Марат Гытов улы Әхмәтовка. Марат Готович, рәхим итегез. Синең кагазларны укыйммы? Мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле милләттәшләр, ихласын гүлдән сәламлыйм барчагызны. Әлбәттә, һәрберебезнең балачак, мәктәп елларыбыз бар. Һәм ни гомер яшәгән саен аны күбрәк юксынабыз, күбрәк сагынабыз. Инде укытучы ул әлбәттә безнең өчен ул тормыш идеалы кебек кабул ителә иде бит ул вакытта. Үзебездә инде әле күңелгә тормыш тузаны кунмаган чорлар, тормышны киләчәкне инде ак итеп, матур итеп кенә күрергә теләгән шундый хыялый вакытлар бит. Ә менә соңгы бер 30-40 еллар тирәсе вакыт эчендә әлбәттә илебез язмышында да җәмгыятьтә тормыш кыйммәтләре бик нык үзгәрде. Мин үземнең менә балачак мәктәп елларымны күз алдына китерәм һәм безнең чорда балаларның гына түгел, әти-әниләрнең, авыл халкының да укытучыга мөнәсәбәте нинди булуын әлдә хәтеремдә, чөнки мин үзем укытучы баласы, укытучылар гаиләсендә туып үскән була. Беренче укытучым да минем әнием. Әле менә журналистлар сорау биргәндә әйттем, бүгенге көндә дә әниебез исән-сау, аңа исәнлек, саулык кына телибез инде, ул безнең өчен барыбызда 5 бала эчендә без зур бәхет. Минемчә, менә бу үтеп баручы елны укытучылар һәм остазлар елы итеп игълан итү җәмгыятьтә бара торган менә шушы
мактап әйтеп булмый торган бу күренешләргә җәмгыятьнең, халыкның игътибарын юнәлтү өчен игълан ителгәндер дип уйлыйм. Чөнки укытучыга җәмгыятьнең мөнәсәбәте ул бу җәмгыятьнең рухи көзгесе. Ни дәрәҗәдә укытучыны менә ул тормыш идеалы һәм һәр кем өчен үрнәк итеп кабул итәрдәй шәхес дип җәмгыять бәяли белә икән, ул җәмгыять рухи яктан чиста сәламәт дигән сүз. Дөрес, бу очракта бурычлар һәм хукуклар алар янәшә бергә йөрергә тиешләр инде. Укытучы шәхсе ул шулай ук ул җаваплы шәхес булырга тиеш җәмгыять алдында. Хәтерегездә булса, менә без үскән вакытта шундый бер хикәя яки шигырь бар иде бит инде, авторы кем икәнен белмим, бу кайсы да булса бер язучының хикәясе булгандыр инде. Укучы балалар кич укытучының яши торган йорттагы тәрәзәсеннән күреп, ул укытучының пичкә тәгәрәткән, күлдә тәгәрәткән бәрәңге ашаганын күреп шаккатканнар бит. Укытучы күлдә тәгәрәткән, пичтә пешкән бәрәңге ашыймы икән ни дип. Менә ни дәрәҗәдә укытучы образы ул идеал образ булып күз алдына китерелгән бу бала күзлегеннән караганда. Һәм менә бик зур рәхмәт бу темага Рөстәм үзеңә, менә үзең редакция коллективыбыз белән берлектә бу теманы кабул итеп алып, менә бу елның эштәлегенә сез зур матур хезмәт иттегез. Һәм исемен дә бик матур тапкансыз, менә нинди исем бит? Иң гүзәл кеше икәнсез. Һәм бу ел белән генә туктамыйча укытучы образын без киләчәктә дә күтәрергә тиеш. Җәмгыять бу күренешләрдән чистарынырга, сафланырга тиеш. Дөрес, менә соңгы вакытларда бара торган ил язмышлы бәйле вакыйгалар күзлегеннән караганда тормыш кыйммәтләренә берникадәр аеграк күздән аңа башкачарак зуррак тормыш кыйммәт итеп биреп карау андый күренешләр бар. Менә бу матур юнәлешләрне үстерә барырга кирәк. Киләсе елга да менә гаилә елы игълан ителде бит инде. Ул үзе бер дөнья. Әле димәк, сезгә киләчәктә дә матур эшләр бар дигән сүз. Шуңа күрә бергәләп илгә, халкыбызга, милләтебезгә, телебезгә, язмышыбызга игелекле хезмәт итик. Рәхмәт, менә бу бүгенге шушы матур чараны эчтәлекле, матур мәгънәле иткәнегез өчен. Сезнең рөхсәт белән бүләкләү тантанасын башлыйбыз. Сез иң гүзәл кеше икәнсез әдәби конкурсында җиңүче мәктәп укучылары, кызыксындыру бүләгенә ия булучылар. Раил Мәрдәнов, укытучыма, Балтач районы Норма авылы, 5нче сыйныф. Яшь шагыйрьләргә булай гына алкышламыйлар инде, хөрмәтле дуслар. Раил Мәрдәнов, котлыйбыз сине. Камилә Демидова, укытучыма, Ярчаллы шәһәре, 37нче мәктәп, 9нчы сыйныф. Камиләбез ни кызганыч бүгенге чарага килә алмады. Шулай ук кызыксындыру бүләгенә Аяз Батталов ия булды. Телимме мин укытучы булырга? Әтнә районы Куәм авылы, 5нче сыйныф укучысы. Котлыйбыз сине, Аяз. Аяз бик матур адымнар белән әнисе эзләреннән бара. Уңышлар сиңа, Аяз. Инде җиңүчеләр исемлегенә күчәбез. 3нче урынга Әмир Фәрхуллин ия булды. Укучының хәлен аңлыйсың. Мамадыш җәнлек совхозы, 11нче сыйныф. Ни кызганыч, Әмир дә бүген безнең арада юк, ул килә алмады. 2нче урын Рәдиф Миңнеханов. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Мамадыш Усәли, 5нче сыйныф. Чарабызны нәкъ шушы егетнең "Сез иң гүзәл кеше икәнсез" шигыре белән башлап җибәргән идек. Менә әлеге шигырьнең авторы. Уңышлар сиңа, Рәдиф. Һәм 1нче урынга Назлыгөл Гайнетдинова лаек булды. Укытучыма Мәдхия. Теләче районы Баландыш мәктәбе, 9нчы сыйныф. Назлыгөлне дә чын күңелдән тәбрик итәбез. Менә бит ничек калфаклар тагып килгән әлеге чарага. Рәхмәт сиңа шундый милли җанлы булганың өчен. Хикәя номинациясенә күчәбез. Кызыксындыру бүләгенә ия булучылар. Алия Мөбәрәкшина, Казан шәһәре, Таң сызылганда.
Құтлыйбыз сезне, Алия. Шулай ук кызыксындыруу бүлегине Ойзиле Сабирова лайык булды. Qozan. Ойзиле Сабирова, Qozan шәһәре, минем яраткан усал укытучым хикәясе. Наил Шәрифуллин, Лениногорск, Шагалиев шәүләсе. Ни кызганыч, Наил дә килә алмаган икән, алайса җиңүчеләр исемлегенә күчәбез. 3нче урын Әнисә Зәйнуллина, Qozan шәһәре. Очрашу. Әлеге бүләкне улы Тимур кабул итә. Рәхим итегез, Тимур әфәнде. Әниегезгә бездән бик күп сәлам һәм котлаулар әлбәттә. 2нче урын Гөлүсә Батталова, Әтнә, Куәм авылы, Шыра хикәясе өчен. Чын күңелдән котлыйбыз сезне. Biz инде Гөлүсә ханымны шагыйрә итеп кенә белә идек. Менә инде ул хәзер проза өлкәсенә дә бик кыю адымнар белән кирип бара, котлыйбыз сезне. 1нче урын Ркаил Зәйдулла, Qozan, Кани калды Нишапур. Әлеге бүләкне улы Баязит кабул итә. Ни кызганыч, Ркаил абый да бүген килә алмады. Чын күңелдән котлыйбыз Ркаил абыйны. Сәламнәребезне тапшырырсыз дип өметләнәбез. Повесть номинациясенә күчәбез. Кызыксындыру бүләге. Нурания Гыйлметдинова, Теләче олонырсы, Мөнбәрле мөгаллим повесте. Котлыйбыз сезне, Нурания апа. Нурания апаны да алкышлап котлыйк. Әле хөрмәтле җәмәгать, уңышлар сезгә, Нурания ханым. Гөлнас Нуриева, Бәзәкә тавы, Яршаллы. Шулай ук кызыксындыру бүләгенә Сания Әхмәтҗанова лайык булды. Qozan, Чын кешеләр повесте. Тәбрик итәбез сезне, Сания апа. Повесть номинациясендә җиңүчеләр кем икән? 3нче урын Гөлинә Гыймадова Хисаметдинова, Qozan, усал повесте. Тәбриклибез сезне, уңышлар сезгә алдагы көннәрдә дә. 2нче урын Асия Юнысова, Qozan, Тылукай повесте. Хөрмәтле Асия апабызны да алкышлар белән каршы алыйк әле. Тәбрик итәбез сезне, Асия апа. Алга таба да уңышлар, иҗат чишмәгез таекмасын. Менә безнең Тукай бәйрәме бар иде. Әдәбият бәйрәме итеп зурлап үтә торган. Менә хәзер берничә ел рәттән инде без кыш уртасында әдәбият бәйрәменә җыелабыз. Марат Тутович сезнең җиңел кулдан һәм Qozan утларының кыюлыгыннан. Алар кыюлык иттеләр шушындый зур эшкә. Һәм һәр учакка нәни генә шырпы сызып җибәрү җитә, зур учак барлыкка килсен өчен. Qozan утларының учагы әллә кайларга кадәр балкысын. Төркияләргә җитте инде, аннан арга да китсен. Коллектив бик фидакар һәм һәр кайсы ялкынлы кеше. Сезгә бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Монда утырган каләм ияләренә уңышлар телим. Шулай җиңүләрдән җиңүләргә барырга язсын. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, котлыйбыз сезне. Шулай итеп, повесть номинациясендә 1нче урынга лайык булган җиңүчебез Әлфирә Галиева, Аксубай, Яңа Дума, Сары атым алтын нукталы повесте. Котлыйбыз сезне, Әлфирә ханым.
алкышлар астында төшсәләр фотога тагы да күңелле була, шулай бит. Марат Ботович, сезгә бик зур рәхмәт, бүләкләрегез өчен дә, ихлас теләкләрегез өчен дә рәхмәт. Әлбәттә, җиңүчеләргә сорау инде. Менә сезнең бу иҗат җимешегез, язмаларыгыз, хикәяме, повестьме, шигырьме, ул сезнең ниндидер таныш һәм сезнең язмышыгызга йогынты ясаган укытучыларыгыз турындамы? Ул ниндидер җыйнап кайдан алган абстракт образ түгелме? Менә ул шигырьләрне матур итеп, ул шигырьнең геройлары дип әйтик инде, хикәянең геройларына ничектер бер тапшыру формасын табарга кирәк. Менә әгәр дә ул укытучылар әле исән дә булсалар, кемгә багышланган икәнен дә күрсеннәр бу язмаларда. Бу хикәя, шигырь, повестьларны дип әйтәм. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Марат Ботович. Идеягыз өчен дә тормышка ашырга насыйп булсын, Алла бирсә. Рәхмәт сезгә, телебезгә, милләтебезгә игътибарлы булганыгыз өчен. Хөрмәтле җәмәгать, шуның белән әлеге күркәм чарабыз ахырына якынлашты. Без сезне якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәбез. Китәргә ашыкмагыз, әле күмәк фотога да төшәбез икән. Иҗат чишмәгез саекмагызсын. Бик зур рәхмәт.